Дәүләкән районында урынлашкан Урал Султанов исемендәге халыкара аэрокосмос лагерының икенче сменаһы тамамланды. Рәсәйнең төрле төбәкләреннән, шулай ук Беларусь, Казакстан, Таҗикстан һәм Кырым республикасыннан килгән һәләтле балалар 10 көн эчендә сәламәтлеген ныгытып кына калманы, төрле тренингтарда катнашты. Көндә тәйрлек билдәле шәхестәр белән фәһемле очрашулар оештырылды. Улар шулай ук республика буйлап авиасәяхәткә сыкты. Аэрокосмос лагерында ял итүчеләр якты тәэсираттар белән икенче елда ла килергә исәп тота. Монда килгәндә шат булды миндә. Монда бик күп кешеләр, монда Крымдан да бар, Белоруссиядан бар, Казахстандан да киттеләр. Лагерьдә ең кызыклы ул ең атаклы адам килде. Ул авиация саласында жұмыс итен адамдар, он Путинның адамы килде. Космонавтика турында сөйләделәр. Күп бик геройлар килделәр, герой России. Бик кызык булды.